Бер вакыт Гайса янына фарисилар һәм Иерусалимнан килгән берничә канун белгече җыелды. Алар Гайса шәкертләреннән кайберләренең пычрак кул белән, ягъни кулларын юмыйча ашауларына игътибар иттеләр. Фарисилар барлык яһудилар кебек үк ата-бабадан килгән йолаларны төгәл үтәп, кул юмыйча ашарга утырмыйлар иде. Базардан кайткач та алар рәвешен китереп юынмыйча ашарга утырмыйлар. Шулай ук бик күп башка нәрсәләрне, мәсәлән, кәсә, чүлмәк, бакыр савытларны юуга караган күрсәтмәләрне төгәл үтиләр иде. Фарисейлар һәм канун белгечләре Гайсадан: "Ни өчен синең шәкертләрең ата-бабадан килгән йолаларны үтәмиләр, ризыкны пычрак кул белән ашыйлар?" дип сорадылар. Ул аларга болай дип җавап бирде: "Ике йөзлеләр сез. Ишагыя пәйгамбәр үзенең язмаларында сезнең хакта алдан күреп дөрес әйткән. Бу халык мине телдә генә хөрмәт итә, ә йөрәге аның миннән ерак, миңа табынулары да бушка. Алар кеше уйлап чыгарган кагыйдәләргә өйрәтәләр. Сез Аллаһы әмерен читтә калдырып, кеше урнаштырган йолаларны үтисез. Үзегезнең йолаларны үтәр өчен шундый оста итеп Аллаһы әмерен кире кагасыз", дип дәвам итте Гайса. "Муса, үзеңнең атаңны һәм анаңны хөрмәт ит, һәм атасын яки анасын хурлаган кеше үлем җәзасына тартылырга тиеш", дип әйткән. Ә сез, әгәр кеше үзенең атасына яки анасына: "Сиңа бирәсе әйберне мин Аллаһыга корбан, ягъни Аллаһыга тиешле бүләк итәргә вәгъдә бирдем", дип әйтә икән, ул кеше инде ата-анасы өчен бер нәрсә дә эшләмәскә мөмкин дип өйрәтәсез. Сез үзегез өйрәткән тәртипләрегез белән Аллаһы сүзен юкка чыгарасыз һәм шуның ише нәрсәләрне байтак эшлисез." Ул яна үз янына халыкны чакырып алып: "Әйткәннәремне тыңлагыз һәм аңларга тырышыгыз", диде. "Кеше эченә читтән кергән һич нәрсә аны нәҗесли алмый. Киресенчә, эченнән чыккан нәрсә кешене нәҗесли." Гайса халыкны урамда калдырып өйгә кергәч, шәкертләре аңардан бу сүзләрне аңлатып бирүен сорадылар. "Әйткәннәремне әллә сез дә аңламыйсызмы?" диде ул аларга. "Кешенең эченә читтән кергән һич нәрсә аны нәҗесли алмаганны аңламыйсызмы? Кешенең йөрәгенә түгел, ә карынына керә ул, һәм аннары чыгарып ташланыла бит." Бу сүзләре белән Гайса бөтен ризыкның да чиста булуын белдерде. "Ә кешене исә эченнән чыккан нәрсә нәҗеслидер", дип дәвам итте Гайса. "Фәхешлеккә, урлашуга, кеше үтерүгә, зинашылыкка этәрүче явыз ниятләр, шулай ук саранлык, яманлык, мәкерлек, әхлаксызлык, көнчелек, хурлау, тәкәбберлек, акылсызлык кешенең йөрәгеннән килә. Әнә шул яманлыкларның һәммәсе кешедән чыгып, аны нәҗеслидер." Аннары Гайса Сур шәһәре тирәсенә юл алды. Анда ул бер йортта тукталды. Бирегә килүе турында ул һич кемгә белдерергә теләмәгән иде. Әмма моны яшереп калу мөмкин булмады. Кызына явыз рух кагылган бер хатын Гайса хакында ишеткәннән соң шундук аның янына килеп, аягына егылды. Мәҗүси бу хатын чыгышы белән Сүрия фейникәсе төбәгеннән иде. Ул Гайсадан кызының эчендәге җинне куып чыгаруын үтенде. Гайса исә аңа: "Башта балалар тамак туйдырсын", диде. "Икмәкне балалардан тартып алып, küçüкләргә ташлау яхшы түгел." "Шулай, әфәндем", дип җавап бирде хатын. "Ләкин küçüкләр дә өстәл астында балалардан куелган валчыкларны ашый бит." "Шулай" дип җавап биргәнең өчен өеңә кайта аласың. Җен инде кызыңнан чыкты", диде аңа Гайса. Хатын өенә әйләнеп кайтты һәм кызының түшәктә исән-сау ятуын күрде. Җен аның эченнән чыккан иде инде. Сур якларыннан кайтышлый Гайса Сидон аша үтеп, 10 кала төбәгендә Галилея күленә чыкты. Шунда Гайса янына чукрак һәм начар сөйләшә торган берәүне алып килеп, аның әлеге кешегә куллары белән орынуын үтенделәр.
Гайса аны халык төркеменнән читкәрәк алып китте дә тегенең колагына бармагын тыкты. Аннары үзенең бармагына төкереп, теленә кагылды һәм күккә карап тирән итеп сулыш алды да чукрак кешегә «Эффатта, ачыл» диде. Шунда ук теге кешенең колагы ишетә башлады һәм теле чишелде. Ул ачык итеп сөйләшергә тотынды. Кешеләргә Гайса бу хакта берәүгә дә сөйләмәскә кушты. Әмма ул тыйган сайын кешеләр күбрәк сөйли бирделәр. Аларның гаҗәпләнүе чиксез иде. Ул нәрсә генә эшләсә дә яхшы итеп эшли. Чукраклар ишетә башлый, телсезләрнең теле ачыла, диде алар.